Бисмиллах, әлхәмдүлилләһ, ассалату вассаламу аля расулилләһ. Әссәламу алейкум, газиз дин кардәшләрем. Без әле дә ризыкларны киңәйтәбез дә киңәйтәбез, Аллаһның ярдәме һәм рәхмәте белән. Һәм бүген, иншалла, ризыкларны киңәйтүнең янә бер сере, ул да булса дога кылу гыйбадәтенә тукталабыз. Адәм баласы кайвакыт үзен бик көчле дип уйласа да, еш кына борынын чөяргә, бераз масаерга яратса да, кеше табигате белән бик зәгыйфь һәм көчсез зат. Моннан 3000 еллап элек Мисыр патшасы булган Фиргавен, без инде аны мәктәпләрдә фараон дип өйрәндек, үзендәге мал-мөлкәтне, Гаскәрне, колларны күреп, масаеп китте. Бөтен халыкны бер урынга җыеп, тау башына менеп, Әнә раббукумул ә'лә, мин сезнең бөек Раббыгыз дип, үзен Аллаһы Тәгалә дип игълан итте. Шул кечкенә генә бер мәхлук, элгәре заманда кешеләр зуррак булган диләр, шуңа күрә бәлки 60-70 түгел, 100-200 килограмм булгандыр. Ләкин шул кечкенә мәхлук белде микән үзенең җир шарында яшәвен һәм җир шары белән чагыштырганда бер нокта кадәр дә булмавын? Ә белде микән ул җир шарының кояш янында бер нокта булып калуын? Белде микән ул кояшның галактикада бер кечкенә генә йолдызчык булуын? Ә миллионлаган галактикалар булуын һәм болар барысы да җиде кат күкнең бер генә катында булуын. Адәм баласы бик кечкенә. Ләкин шуңа карамастан, галәмнәр хуҗасы бөек Раббыбыз безгә тәүлекнең 24 сәгатьнең теләсә кайсы мизгелендә алдан язылмыйча, махсус тикшерүче, э, тикшерүләр, э, служба безопасностилар аша үтмичә, һич арадашчысыз, без посредников, туп-туры Аллаһыдан сорарга. Үз сүзләре белән, үз телендә аны ярдәмгә чакырырга мөмкинлек биргән. Менә шушы колларның бөек Раббыларын ярдәмгә чакыруы дога дип атала. Хәтта доганың гарәп телендәге э, тәрҗемәсе дә ул чакыру дигәнне. Ягъни без Аллаһыны чакырабыз үзебезгә ярдәмгә. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 186 аятында әйтә. Ва иза сәәләкә ибади анни. Әгәр дә минем бәндәләрем. Бәндә ул инде фарсыдан кергән кол дигәнне аңлата. Шуңа күрә бу аят рус телендә если бы мои рабы спросили у тебя дип килә. Кызганыч, ләкин кол сүзе безнең э, мәктәпләрдә укыганда, тарихларны өйрәнгәндә, ул безнең күңелебезгә ниндидер яман сүз булып кереп калган. Әйе, коллык, менә бар рабовладельческий строй, менә бар явыз хуҗалар һәм аларга баш күтәрми эшли торган коллар. Мондый коллыкка ислам каршы. Ләкин исламда һәм гомумән тормышта бердәнбер мактауга лаек булган һәм кешегә э, хурлык, э, кимсетү түгел, киресенчә дәрәҗә биргән, зур бөеклек биргән коллык ул Аллаһы Тәгаләнең колы булу. Шуңа күрә мин Аллаһның гына колы дип әйтү ул кеше өчен зур дәрәҗәдер. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең аның балалары юк. Ләм ялид вә ләм юлад. Аллаһ э, тумады һәм тудырмады. Аның әти-әнисе юк, аның хатыны юк. Аллаһ Тәгалә ир түгел, хатын-кыз түгел, ул э, яшь түгел, карт түгел, ул мәңге. Мәсәлән, татарлар э, кайвакыт Аллаһ бабай диләр, бу зур гөнаһлы сүз. Бабайларны хөрмәт итәбез, ләкин бабай беренчедән ир дигән сүз, Аллаһның җенесе юк, икенчедән бабай инде ул нәрсә дисәң дә олыгайган дигән сүз, инде аңа күп тә калмаган дип аңларга була, шуңа күрә Аллаһ мәңгелек. Һәм Аллаһ Тәгалә аның балалары юк. Шуңа күрә ул минем балаларым дип әйтми. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең бар бәндәләре коллары. Шуңа күрә ул мин ул безгә колларым дип әйтә. Минем колларым дип әйтә. Һәм менә бу Аллаһының минем колларым дип әйткәндә без э, ниндидер Аллаһның безне кимсетүе, безне хурлыкка төшерүе итеп кабул итергә түгел, бәлки менә газиз әниең, балам дип, улым, кызым дип эндәшкәндә күпме аның шушы сүзендә рәхим-шәфкать, аның шушы сүзләрендә күпме мәрхәмәт, мәхәббәтне тоеп торсак, Аллаһының безгә булган мәрхәмәте күбрәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә, әй, кешеләр генә дә дими, минем колларым дип әйтә икән, монда Аллаһның безгә игътибары, бигрәк тә бу аятта чагыла. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә минем колларым ди, мин синнән ди, синең яныңа пәйгамбәребезгә килеп, минем хакымда сорашсалар ди, менә Аллаһ Тәгалә кем ул, ничек, син аларга әйт ди, фә инни кариб ди. Мин аларга бик якын ди. Мин якын ди. Аллаһ Тәгаләне кайвакыт шайтан, иблис бездән ерак итеп күрсәтсә дә, Аллаһның рәхмәте, Аллаһның безне кайгыртуы, Аллаһның безне без, безгә ярдәм итүе, ул бик якын. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Мин бик якын ди. Хәтта икенче бер аятта без беләбез, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди сезгә ди, менә сезнең муен тамырында, муеныгыздагы тамырыгызга карый да якынрак ди. Хәтта аннан да якын. Һәм нәрсә ди? Уҗибу дәгъвәтә дәгъи идә дәган ди. Әгәр дә мине чакыручы ди, мин, мине чакыра икән ди, мин аңа җавап бирәм ди. Аның чакыруы җавапсыз калмас ди. Бакара сүрәсе 186 аят. Аллаһы Тәгалә кешене беркайчан да бер ялгызын, игътибарсыз, ярдәмсез калдырмый. Үзенең китабында Раббыбыз Аллаһ һәрдаим синең бөек Раббың бар, шуны онытма дип исебезгә төшереп тора. Карагыз, Аллаһ Тәгалә Гафир сүрәсенең 60 аятында нәрсә ди? Ва калә раббукум удуни. Менә Раббың әмер бирде, чакырыгыз мине. Удуни, ягъни чакырыгыз мине, миңа дога белән ялварыгыз, әстәҗиб ләкум. Һәм мин сезгә җавап бирәм, диде. Мин сезгә җавап бирәм, диде. Һәм нәрсә диде? Иннәлләзина ястакбируна ан ибадати саядхулуна җәһәннәмә дахирин. Ә кемнәр инде миңа гыйбадәт кылудан тәкәбберләнсәләр, борыннарын чисәләр, Аллаһыга гыйбадәт кылуны кирәкмәскә санасалар, Саядхулуна җәһәннәмә дахирин, кимсетелгән хәлдә утка керерләр, диде. Гафир сүрәсе, 60 нчы аять. Газиз дусларым, дога, Аллаһы Тәгаләдән ялварып сорау, аны ярдәмгә чакыру ул безнең динебездә зур гыйбадәт булып тора. Хәтта гыйбадәт кенә түгел, гыйбадәтнең Муххул гыйбада дип килә хәдистә сөекле пәйгамбәребезнең, ул гыйбадәтнең җилеге диде. Ягъни нинди генә гыйбадәтнең алсаң да, аның нигезе була, күчәре була. Менә шушы күчәре аның дога диде. Ни өчен? Догага шундый дәрәҗә бирелде, чөнки Раббысына дога белән ялваручы ул үзенең аңа булган мохтаҗлыгын, фәкыйрьлеген таный. Аның каршындагы түбәнчелеген тану гына түгел, шушыны таныганны игълан итә. Я Раббым, мин синең колың дип башын иеп, Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Ә нинди генә гыйбадәтне алсаң да, намаз, ураза, хаҗ, башкалар, аларның нигезендә менә шушы әйбер ята, күңел халәте. Син үзеңнең кем икәнеңне һәм аның кем икәнен танырга тиеш. Менә шунда хикмәт. Кем ул? Ул галәмнәр хуҗасы, бөек Раббы, аның көче бөтен нәрсәгә җитә, малы мөлкәте бетмәс. Ә без кем? Без Аллаһның зәгыйф, аның һәр мизгел ярдәменә, кайгыртуына мохтаҗ булган аның коллары, бәндәләредер. Менә шушы ике сорауга җавапны тапсак, тормышта бик күп нәрсә үз урынына утыра. Ләкин тәкәббер бәндәләр, Хәтта җәмәгать э, тәҗрибә күрсәтә, кайвакыт ниндидер проблемалары белән уртаклашырга мәчеткә килгәч, кайгыларын сөйләгәч, әйдә әле Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итик, әйдә әле аңа дога кылыйк дип, шушылай э, Аллаһының көче астына, Аллаһының ярдәме астына чакыра башлагач, э, кешеләрдә кайвакыт тәкәбберлек күренә. Юк, мин үзем булдырам. Мин үзем булдырам. Юк, миңа кирәкми ярдәм сорарга. Миңа ярдәм кирәкми. Дога бит ул соранып утыру ул көчсезләр өчен дип э, шундый куркыныч хәтта сүзләр ычкындыралар. Әлбәттә, син горур икәнсең. Ул һәрвакыт начар дигән сүз түгел. Тәкәббер түгел, ләкин горурлык э, ул э, кешеләр каршында кирәктер бәлки. Башыңны аска иеп кешеләргә, кулыңны сузып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм э, соранып утырырга өйрәтмәде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Ядул улья хайрун мин ядис суфля диде. Өстәге кул астагысыннан хәерлерәк диде. Ягъни бирүче кеше ул Аллаһка якынрак сорап утыручыга карый. Шуңа күрә бирегә язсын, сорап утырырга язмасын. Шуңа күрә кешеләр каршында горур бул. Әгәр дә булдыра аласың икән, кешедән ярдәм сорама, үзең эшлә, үзең булдыр. Ләкин Раббың Аллаһ каршында син тәкәбберлегеңне, мин-минлегеңне, мин үзем булдырам, мин фәлән, мин төгән дип, Аллаһ каршында борыныңны чөя күрмә. Аллаһ каршында без бөтенебез дә зәгыйфь. Аллаһ каршында бөтенебез дә мескен һәм аңа мохтаҗбыз. Арабыздан иң хәерче, иң фәкыйрь булганыбыз да, арабыздан иң бай булганыбыз да Аллаһы Тәгаләнең ярдәменә, көченә мохтаҗбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Фатир сүрәсенең 15 аятында нәрсә ди? Я әйюһән-нас, әй кешеләр, әнтум, сез ди, әнтумул фукарау илаллаһ, сез Аллаһ каршында фәкыйрь ди. Сез Аллаһы Тәгаләгә мохтаҗ ди. Сезгә кирәк Аллаһ ди. Валлаһу һуәл ганиюл хамид. Ә Аллаһка килгәндә ди, һуәл гани, Аллаһ бай. Хәтта гарәп телендә бай дигән сүз бездә бит инде бар байлык, мөлкәт һәм мал була, гарәп телендә мал була. Ләкин бай кеше бездә бит инде байлык сүзеннән алынган, ә гарәп телендә еш куллана байлык сүзеннән алынмаган сүз. Ягъни гани сүзе. Гани, мәсәлән, Габдел Гани диләр, шулай бит, Аллаһның колы. Бай дигән сүз, ягъни гани сүзе аңа беркем дә кирәкми дигән сүз. Ул, ул, ул мохтаҗ түгел дигән сүз. Он ни в ком не нуждается дигән сүз. Ә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сез фәкыйрь ди, ә Аллаһ ул бай. Ягъни ул беркемгә дә мохтаҗ түгел, Әл-Хамид һәм мактаулыдыр ди. Фатир сүрәсе, әйткәнебезчә, 15 аят. Шуңа күрә, газиз дусларым, Аллаһы Тәгаләнең безгә булган мөрәҗәгате, Чакырыгыз мине, сорагыз миннән, мин сезгә ярдәм итәм. Бу мөрәҗәгатьтән баш тартмыйк. Әгәр берәүнең тапкан ризыклары кысылып китсә, көрәшү, тырмашу өчен көч-куәтләре калмаса, борчу-кайгылары күңелен киссә, телгәләсә, әҗәтләре артканнан-арта барса, ул үзен юктан бар кылучы Раббысына кайтсын. Чыгу юлын үзе кебек зәгыйфь мәхлуклардан эзләмәсен. Әгәр Аллаһ Тәгалә аңа ярдәм итәргә булса, кирәкле мәхлугын, кирәкле кешесен үзе юлына чыгарып куячак. Кодрәт, көч иясенең ишеген шакысын. Юмарт хуҗа, үзен чакыручыларны, иншалла, җавапсыз калдырмас. Түбәнчелек белән сузылган кулларны буш итмәс. Әбу Дауд, Тирмизи, Ибн Мәҗә риваятләрендә килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән, Аллаһы Тәгалә оялучан дигән. Оялучан, юмарттыр. Ул кулын күтәреп дога кылучының шушы кулларын буш калдырырга ояла дигән. Бер караганда, Аллаһы Тәгаләгә кемнән оялырга? Ләкин ул да ояла икән. Әгәр дә түбәнчелек белән кулларын сузып, ә кул күтәреп дога кылу, ул җәмәгать э, доганың бер әдәбе булып тора. Ул мәҗбүри булмаса да, кул күтәрсәк, бу безнең догабыз кабул булуга сәбәп һәм менә шушы хәдис моңа дәлилдер. Аллаһы Тәгалә шушы кулларыбызны буш калдырырга ояла икән. Кулыңны күтәреп, Раббыңа ялварганда кем белән сөйләшүеңне белеп тор. Син җир һәм күкләрнең хуҗасының ишеген шакыйсың. Син юмартларның юмарты булган, ул бирергә ярата торган затка мөрәҗәгать итәсең. Аның хәзинәләре һәрвакыт тулы, байлыгы чиксездер. Аллаһ Тәгалә кудси хәдистә әйтә, Әй бәндәләрем, ди. Менә монда да карагыз, Аллаһ Тәгалә бәндәләрем дип безне кайгыртып әйтә. Куллукум җаигъ. Сез барыгыз да ач ди. Ягъни ач, ягъни ризыксыз ди. Мәгәр мин сезне ризыкландырам ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр мин сезгә ризык бирмәсәм, сезгә башка беркем дә ризык бирмәс иде ди. Шуңа күрә фастат'имуни ат'имкум, сез миннән ризык сорагыз, ди. Мин сезне ризыкландырырмын, ди. Әй бәндәләрем, барыгыз да ялангач, ди. Ягъни ялангач дигән сүз безнең киергә күлмәгебез дә, ыштаныбыз да булмас иде. Яшәргә йортыбыз да, утырып йөрергә атыбыз да, кесәбездә акчабыз, мал-мөлкәтебез, бер нәрсәбез дә булмас иде. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин сезгә кием бирәм, ди. Мин сезне киендерәм, ди. Шуңа күрә миннән кием сорагыз, мин сезне киендерерм, ди. Ягъни бөтен нәрсәне, тормышта кирәк булган һәрбер кирәк-яракны миннән сорагыз, мин сезгә бирем, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, үзе сорагыз, ди, мин сезгә бирер идем, ди. Әй бәндәләрем, әгәр дә сезнең әүвәлгеләрегез, ягъни безгә кадәр яшәгән атабыз Адәмнән алып бүгенге көнгә кадәр һәм ахыргыларыгыз, әле бездән соң дөнья беткәнче күпме кешенең яшисе бар, шулай бит? Әгәр дә менә шушы атабыз Адәмнән алып дөнья беткәнче бөтен шушы яшәп китеп барган, бүген яшәүче 7 миллиардтан артык халыкны һәм кыямәт көненә кадәр дөньяга киләчәк бөтенесен хәзер терелтеп дөньяга китереп бастырсаң, ди, әле сез кешеләрне генә түгел, бөтен җеннәрне, ди, җыйсаң, ди, бөтенесен биек бер урынга җыелып, ди, бөтенесе дә, миннән үзләренә кирәк булган һәрбер нәрсәне сорап та, ди, һәм һәр кайсыгызга мин сораганын бирсәм дә, ди, бу диңгезгә батырылган энәгә ияреп чыккан су диңгез суын киметмәгән кебек, минем байлыгымны да киметмәс, ди. Бу Сахих Муслим риваятендә килә. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, Аллаһыдан сорыйсың икән, сора, байларның баеннан сораган кебек. Я Раббым, миңа ризык бир, син ризыкландыручы диген. Я Раббым, миңа үзеңнең мал-мөлкәтләреңнән өлеш чыгар, син бит юмартларның юмарты диген. Сора, Аллаһның исем-сыйфатларын кулланырга өйрән. Я Раббым, син бирергә яратасың, миңа да бирсәң иде дип Аллаһыдан сора. Газиз дусларым, өйрәник һәр заман, һәр эштә Аллаһыдан ярдәм сорап яшәргә. Кайбер кешеләр, юк инде, мондый вак-төяктә генә мин инде дога кылып сораганым юк, диләр. Бу зур хата. Бу зур хата. Әйе, без Аллаһ Тәгаләне кайвакыт э, аның мәхлуклары белән чагыштырабыз. Алла сакласын, Аллаһның охшашы юк. Ул һич кемгә охшаш түгел. Кайбер, мәсәлән, зур җитәкчеләргә килсәк, әлбәттә, без кечкенә сораулар белән аларның башларын катырмыйбыз. Без ниндидер зур сорауны әзерлибез, шулай бит? Ләкин Аллаһ Тәгалә ул шундый зат, Адәм баласы никадәр ешрак, никадәр күбрәк Аллаһ Тәгаләне, әйтик, борчысак, борчысак, Аллаһы Тәгаләгә э, күбрәк мөрәҗәгать итсәк, Аллаһ безне шул кадәр күбрәк ярата. Имам Суюти әйтте, я Раббым, синнән күпме ешрак, күбрәк сорасак, син шул кадәр яратасың, э, безне синнән башка бүтән андый зат юк, диде. Әллә нинди зур патшаларга да бер сорыйсың, ике сорыйсың, әллә нинди юмарт кешеләрдән дә ул сиңа өченчесендә әйтә, тукта инде, үзең булдыра алмыйсыңмыни дип әйтә. Шуңа күрә Аллаһ алай түгел. Ул бездән ничек ешрак сорасак, э, күбрәк сорасак, шулай ярата. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Э, аяк киемеңнең бавы сүтелсә дә, иелеп шул бауны бәйләр өчен Аллаһтан ярдәм сора диде. Шуңа күрә сәхабәләрне сөекле пәйгамбәребез өйрәтте, һәрбер эштә ярдәм сораг Аллаһтан. Имам Шафигый дүрт э, зур мәзхәб галимнәренең берсе Абу Ханифадан соң беләбез инде Имам Шафигый килә. Имам Шафигый э, хәтта нәрсә дигән, юлның бер ягыннан икенче ягына чыгу өчен Мин Аллаһтан ярдәм сорамыйча чыкмый идем, ди. Имам Шафигый яшәде ничә 8-9 гасырларда хәзерге магистральләр, хәзерге юллар булмады, хәзерге машиналар булмады, шулай бит. Шуңа күрә карагыз, юл аша чыкканда да исән-имин чыгып җитер өчен э, кемнән ярдәм сорага? Аллаһы Тәгаләдән ярдәм сорарга кирәк икән. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһка шөкер, без һәрвакыт э, һәр эшебездә дога кылып яшәсен өчен Аллаһ Тәгалә доганы иң җиңел, иң ансат гыйбадәт итте. Карагыз, дога кылганда тәһарәт алу шартмы? Юк. Дога кылганда кыйблага юнәлсәң хәерлерәк, ләкин кыйблага юнәлү дә шарт түгел. Мәсәлән, әти кеше машинада бара, ул бит инде машинасын кыйблага бора алмый. Дога кылып бара юл буе, Кыйблага арты белән булса да. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм булды шундый очраклар, минбәрдә дога кылды, кыйблага арты белән тора иде. Әни кеше, әби кеше мичкә, духовкага үзенең бәлешен, ризыгын салганда дога кылып сала, кыйблага кыры белән торса да, арты белән торса да. Шуңа күрә кыйблага борылу шарт түгел. Вакыты керү, намазны вакыты кермәсә дөрес булмый. Ә доганың андый хәерлерәк вакытлары бар, әмма ләкин мәҗбүри менә шундый вакытта булырга тиеш дигән андый чикләнүләр юк. Дога кылганда гаурәт каплау шарт түгел. Мәсәлән, син иртә белән уяндың, дога кыласың, синең гаурәтләрең ачык булырга мөмкин, шулай бит. Шулай ук дога кылганда гарәп телендә булу да шарт түгел. Үз телеңдә, хәтта моннан 100 ел элек яшәгән, мәсәлән, Галимҗан хәзрәт Баруди әйтә, кешенең ди, ул язып калдырган фәтвәләрендә, кешенең ди үзе белмәгән, үзе аңламаган телдә, үзе белмәгән сүзләр белән Аллаһыдан нәрсәдер сорап утырганчы ди, ниндидер сүзләр ятлап кабатлап утырганчы, үзе белгән телдә соравы үз сүзләре белән хәерлерәк ди. Һәм чыннан да намазны гарәп телендә укыйбыз, Коръәнне гарәп телендә укыйбыз, әмма догаларны үз телеңдә кылсаң да, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ кабул итүче. Шуңа күрә Аллаһ безгә гел догада булсын өчен доганы җиңеләйтте, җәмәгать. Җиңеләйтте. Шуңа күрә пәйгамбәребез Ибн Хиббан хәдисләр җыентыгында килә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, кешеләрнең иң гаҗизе, гаҗиз кем ул? Мәсәлән, аны күреп гаҗиз калдым диләр. Шулай бит инде. Гаҗиз, ягъни көчсез дигән сүз. Көчсез, хәтта гарәпләрдә көчен югалткан, бик олыгайган әби-бабайларга гаҗүз дип әйтәләр. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, кешеләрнең дә иң гаҗизе, ягъни көчсезе, дога кылганда да дога кылырга да гаҗиз булганы ди. Ягъни дога кылырга да көч таба алмаганы ди. Чөнки чыннан да җәмәгать дога кылыр өчен инде ул күп көч кирәкми. Һәм кешеләрнең иң сараны башкаларга сәлам бирергә дә саран булган иде. Ягъни акча бирергә кушмыйбыз бит, сәламеңне генә бир, ләкин юк, кайберәүләр сәламен дә бирмиләр. Һәм җәмәгать моңа өстәп шуны да әйтәсе килә, хәтта балаларыбызны, оныкларыбызны да менә иң элек, хәтта безнең яныбызга килеп, әти, менә миңа шул кирәк иде, әни, миңа шул кирәк иде дип, бездән нәрсәдер сорар алдыннан өйрәтик, шушы сорыйсы әйберләрен Аллаһтан сорарга. Аллаһ Тәгаләдән сорарга. Чөнки алар да белергә тиеш, без балаларыбызга бирәбез Аллаһ биргәнне генә. Аллаһ безгә бирде, без аларга бирдек. Шулай бит? Әни дә Аллаһ Тәгалә биргән ризыклардан тәмле ризыклар пешерә. Шуңа күрә алар да белергә тиеш, Аллаһ Тәгалә бирүче, шуңа күрә иң беренче Аллаһтан сорарга өйрәтик. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм намаздан соң зикер тәсбихлар әйткәндә шундый зикер дога сүзләрен әйтә торган булган. Менә бу доганы өйрәнеп гадәткә кертик. Аллаһумма ла маниа лима агтайт. Я Аллаһ, ла маниа лима агтайт. Син биргән, син биргәнне беркем дә мәхрүм итә алмас. Әгәр дә син берәүгә бирсәң, аны беркем дә тыя алмас. Вала муътия лима манагт. Әгәр дә син берәүне мәхрүм итсәң, син мәхрүм иткән кешене э, кешегә беркем дә нәрсәдер китереп бирә алмас. Вала янфау зәл җадди минкәл җад һәм синнән узып, сине узып бер генә бер мал, э, мөлкәт иясе дә э, аның байлыгы башка берәүгә файда китерә алмас. Шуңа күрә кыска дога Аллаһумма ла маниа лима а'тайт ва ла му'тия лима манагт ва ла янфау зал җадди минкал җад. Киләсе дәресебездә Аллаһ насыйп итсә, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең яраткан сахабәләренә Ничек итеп ул ризык сорап дога кыла иде, мал-мөлкәт сорап, балалар сорап дога кыла иде. Чөнки без бит инде мал-мөлкәтне зурайтабыз дигәндә, монда безнең гомумән керә, кемгәдер бала кирәк, кемгәдер гаилә кирәк, кемгәдер э, башка нәрсә кирәк. Шулай бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ничек итеп бәрәкәт сорап дога кыла иде. Шул мисалларга иншалла тукталырбыз. Я Раббым, безгә Үз хәзинәләреңнән хәләл ризыклар, хәләл маллар бир. Яшәгән тормышларыбызның бәрәкәтен насыйп ит. Син, йа Раббым, юмартларның юмарты. Син, кулларын күтәреп сораучы бәндәнең кулын буш калдырырга ояласың, безнең кулларыбызны да буш итмә. Вә саллилләһүммә галә нәбиенә Мөхәммәд вә галә әлихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Исән-имин булыгыз. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.